بذكر الله ترتاح القلوب. Birden bir günde Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem əsirlikdə bulğan bir xатын qızını күрә. Ул xатын үз баласын югалтып, аны эзләргә тотына. Bir бала карый, аныкы түгел. Икенче баланы карый, аныкы түгел. Өченче баланы карап үз баласын таный да, аны кочаклап ашата башлый. Шул вакытта Пәйгамбер Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям сахабаларына сорау бирә. Ничек уйлыйсыз, бу хатын-кыз үз баласын утка ташлар микән? Карагыз әле, бу хатын-кызда машинасы да юк, фатиры да юк, бер нәрсәсе дә юк. Үзе дә әсирлектә, ире әле исәнме юкмы мәгълүм түгел, баласы гына бар. Һәм Пәйгамбер Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям сорау бирә сахабаларына, ничек сез уйлыйсыз, бу хатын-кыз үз баласын утка ташлар микән? Шул вакытта сахабалар: "Я Расулаллах, әлбәттә ташламас иде." Пәйгамбер Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям җавап кайтара. Аллаһ субханаһу ва тааля үз кулларына карата, менә бу хатын-кыз үз баласына караганда да мәрхәмәтлерәк. Кардәшләрем, нинди нәхәлебез булмасын. Аллаһ субханаһу ва тааляның рәхмәтеннән өмет үзәргә хакыбыз юк. Ла тaqnatu min rahmatillah. Аллаһның рәхмәтеннән өметегезне üzмәгез ди Аллаһ субханаһу ва тааля Кур'ан-ы Кәримдә. لا إله إلا الله العظيم الحليم.